Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Шүккә кагылышлы гүзерләрне кайнар телефонга шалтыратып сөйләргә була. Номерын Фәйрүзә Мәҗитова язып алды. Жылы изелмәс микән? Жылыту процессын машиналарга тапшыралар. Мы хотим привести систему к полностью автоматизированному режиму, полностью уйти от человеческого фактора. Акыллы жылылык шелтәре проекты белән Алия Фәридинова танышты. Комбайнчылар, спортчылар кебек. Эшләргә Татарстан президенты премиясына комбайнчылар ничек көрәшә? Айзат Шаймарданов. Мондый ялыту урынының кирәге юк. Просто кафе була дидиләр. Кафе и катамаран. Казанның Чуйков урамында яшәүчеләрне Зур Чуйкова күлендә урнашкан кафе борчый. Аның халыкка нинди зыяны тигән һәм кешеләр хакимияттән нәрсә таләп итә? Рания Абдрахманова тулырак. Контейнерлар тулганмы, сортларга айырга савыт юкмы? Республикада шүп шарны төрләргә айырып җыю һәм эшкәртү буенча мәгълүмати система эшли башлады. Татарстанлылар төрле сорау тәкъдимнәрен Россия күләм экологик операторга интернет кайнар линия аша җиткерә ала. Белгечләргә шүп белән бәйле тәртип бузулар турында да хәбәр итәргә мөмкин. Кайнар линиядән гозерләрне кемгә юллыйлар? Фәйрүзә Мәҗитова белеште. Чтобы у каждой вещи была вторая жизнь. Диана Шаяхматова шүпшарны айырым җыярга күнеккән. Тик үзе яшәгән Восточный бистәсендә барысына да бер контейнер. Шуңа пыяла пластик кәгазьне ай буе өендә туплап шәһәрнең икенче башына илтергә мәҗбүр. Сама 2 года занимаюсь раздельно. Мин 2 ел инде шүпне айырып җыям. Ай саен төрле акцияләр була. Шунда илтеп тапшырам. Бистәдә төрле шүп өчен төрле контейнер куюны сорап, Диана бүген Татарстанда яңа эшли башлаган кайнар телефонга да шалтыратты. Здравствуйте, горячий российского экологического оператора «Радар», оператор «Сбер». Хотел бы попросить организовать в нашем поселке раздельный сбор мусора. Радар.ру сайтында һәм экранда күрсәтелгән номер аша Россиянең экологик операторлары халыктан төрле гозерләрне кабул итә. Вопрос тесный. Әйтик, шүпне түгү өчен шартлар тудырылмаган булса, яисә тиешле җиргә түкмиләр икән, фотога төшереп җибәрергә дә була. Без төрле сорауларны кабул итәбез. Моннан исә килгән мөрәҗәгатьләрен Татарстанда яңа эшли башлаган төбәк операторларына юллыйлар. Алар икәү, берсе Гринта, икенчесе УК ПЖКХ. В рамках закона в течение 30 дней. Закон буенча без 30 көн эчендә кешегә җавап бирәчәкбез. Контейнер мәйданчыкларында шартлар булдыру ул идарә компанияләренә карый. Алар безгә хәбәр итә. Без шүбен шүпкә айырып түгәчәкбез. К нам сейчас в основном Безгә хәзер законсыз шүплекләр турында хәбәрләр килә. Һәм ишек алларындагы контейнерларга оешмалар түгә дип зарланалар. Әлеге операторлар иң күп алган сораулар: шүп өчен түләү бәясе. Кемдер әле бакчада яши, әмма шәһәрдә яшәгән өчен дә түләргә туры килә. Казанның 850 ишек алдында шүпне айырым җыю һәм төрләргә бүлеп ташлау мөмкинлеге бар. Әйтик, пластикны айырым, кәгазьне һәм төзелеш калдыкларын айырым салырга була. Ә менә әлеге шүп пакетларыннан күренгәнчә, халык һаман элеккечә барысын бер чиләккә тутыруын дәвам итә. Что я буду сортировать дом, мне больше делать нечего, что ли? Мондыйлар белән аңлату эшләре алып барырга, аңлаган халык өчен шартлар булдыру яңа мәгълүмат системасының төп максаты. Фәйрүзә Мәҗитова, Владимир Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Казанда беренче акыллы котельный барлыкка киләчәк. Бүген бу хакта Казан башкарма комитетында хәбәр иттеләр. Безнең шәһәр өчен бу яңа проект уңышлы килеп чыкса, җылылык шелтәрләре эше турында барлык мәгълүмат үзәк диспетчер пунктына тапшырылачак. Бу исә гадәттән тыш хәлләрне дә тизрәк шишәргә булыша. Казанда җылылык, яктылык системасының цифрлашуын Алия Хайретдинова күреп кайтты. 29.07. Параметр в норме. Әлеге датчиклар күрсәткечләрен җылылык шелтәрләре операторлары тикшереп торса, тиздән өйдәге җылыны акыллы котельныйлар көйләячәк. Казанда пилот проектын бу ягу сезонында ук тормышка ашырырга планлаштыралар. Все это будет автоматизировано. Бөтен эш автоматлаштырылган булачак. Йорттагы җылылык һава торышы нигезендә көйләнә. Төп шарт өйдә дә җылы булсын, безнең дә чыгымнар кимесен. Җылылык кулланучылар, ягъни күп фатирлы өйләр хәзер гомум йорт исәпләгечләр белән тәэмин ителгән инде. Әлеге торакларга барып җитә торган җылылык күләмен оператор җайга салса, тиздән температураның үзгәрүенә датчиклар җавап бирәчәк. Беренче акыллы җылылык шелтәре якынча 60 йортны җылы белән тәэмин итәчәк. Проект суыклар башлану белән гамәлгә ашырылса, җылыдан үзмәсләр микән дип борчылырга урын юк дип белдерәләр, чөнки цифрлаштыру өчен җылыдан үзү кирәк түгел. Ә менә нәтиҗәсе яхшы булачак диләр, якынча 600 мең сум янда калачак. Бу бер котельнядан гына, алар исә акыллы гына булып калмый. Казанда җылылык белән тәэмин итү буенча бердәм быжыра да төзеләчәк. Бу совет һәм Идел буе районнарындагы 12 зур котельныйны берләштерә. Мондый быжыра җылылыкка чыгымнарны киметер дип өметләнәләр.
Мы имеем возможность работать. Бу җылы кулланучылар белән бер генә чыганактан түгел, берничә чыганак аша эшләргә мөмкинлек бирә. Җәйге чорда бөҗраның өлешләрен эштән туктатып, чыгымнарны янга калдыра алабыз. Казанны яктырту да арзаная. Ел ахырына кадәр башкалада 20 мең светодиод лампа барлыкка киләчәк. Алия Хәйретдинова, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Балалар кафесы түгел, гап-гади сырахана. Казанның Зур Чойкова күлендә барлыкка килгән туклану урыны турында якын тирәдә яшәүчеләр шулай ди. Кафе ачылганнан бирле күл тирәсендә салмыш кешеләр күбәйде. Судагы тереклеккә дә зыян килә диләр. Яшел зонага игътибар итүне сорап шәһәр хакимиятенә ачык хат язганнар. Максатлары нинди? Рания Абдрахманова мәсьәләгә ачыклык кертергә тырышты. Установка непосредственно торговой точки согласовывается с городом. Казанның Чуйков урамындагы 37-нче йорт артында күл бар. Бер ай элек суда кафе барлыкка килә. Бүген аның эшчәнлеге нәтиҗәсе халыкны урамга чыгара. Biz алардан сорадык, biz иптәшем белән чыктык анда. Нәрсә була? Менә кафе була, менә катамаран була. Безгә кирәкме ул? Ул безгә кирәк түгел. Анда бит үрдәкләр йөзә дә. Балалар чыгара торган вакыт иде ул үрдәкләрнең. Аларның ояларын туздырып, ничә анда тал агач үсеп утыра иде. Аларны кистеләр. На самом деле здесь не детское кафе, здесь... Бу балалар кафесы түгел, гап-гади сырахана. Җыен исерек җыелып ята хәзер. Кичә хәтта аракы күтәреп йөриләр иде, үзем күрдем. Бу күл язмышы өчен алар кафе ачылган чук борчыла башлый. Менә бу бер ай элек төшерелгән кадрлар. Анда әле төзелеш бара. Аны салгач, монда бер нинди дә үрдәк тә бер булмый. Юраганнары юш киләде. Бу йортларда яшәүчеләр сүзенә караганда нәкъ менә кафе ачылганнан соң күлдәге хәлләр үзгәрә. Бигрәк тә халыкны күлдә йөзеп йөрүче үрдәкләр һәм башка кошларның язмышы борчый. Инде берничә имгәнгән кошны да күргәннәр. Беренче тапкыр бүген күрдем чайка. Монда ята иде. Опрокинутый чайка. Барысында шул кафедан күрәбез диләр. Без хәлгә ачыклык кертүне сорап, кырылманың хуҗасы белән элемтәгә чыктык. Мы выиграли на аукционе. Без бу урынны аукционда җиңдек. Килешү буенча объект салкын эчемлекләр туңдырма сату, катамаранны арендага бирү өчен эшли. Барысы да язылган. Исерткеч эчемлекләр сатыламы? Алкоголь продается там? Только получается пиво разливное. Бутылочное не продаем. Янәсе законны бозмыйлар. Белгечләр урынга чыгып, моны тикшергән инде. Прокуратура проанализировала. Тикшерү барышында хукук бозулар булганлыгы ачыкланды. Шәхси эшмәкәрнең сулыктан файдалану килешүен үтәгәнме, юкмы икәнлеге бәяләнмәгән. Моннан тыш 2011 елдан бирле аның эшчәнлеге туктатылган булган. Шулай да ул 20 ел дәвамында сулыктан файдалану турында килешүне отам. Урынны Татарстанның экология министрлыгы аукционда уйнаткан булган. Тик экологлар сүзенә караганда Алиев биргән мәгълүматның дөреслеккә туры килмәве ачыклана. Направлен иск в суд. Без судка гариза җибәрдек. Анда шәхси эшмәкәрнең эшчәнлеген туктатуны сорыйбыз. Судан файдалану турындагы килешү вакытыннан алда өзеләчәк. Эшмәкәр безгә дөреслеккә туры килмәгән мәгълүмат биргән. Прокуратурага бу хакта әйттек. Якын киләчәктә табигатьне саклау буенча прокуратура чара күрәчәк. Экология министрлыгы мөрәҗәгате буенча суд утырышы 8 августка билгеләнгән. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Июль уртасында Башкортстанда юл һәлакәтенә эләккән автобус йөртүчесенең эш сәгатьләре тиешледән 2 мәртәбә күбрәк булган. Бу хакта Татарстан прокуратурасы хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, 14 июль көнне Уфа-Белорецк юлында автобус капланып 6 кеше үлде, 21 зыян күрде. Транспорт предприятиесен тикшергәннән соң прокуратура шактый хилафлыкларга тап була. Әйтик, һәлакәт алдыннан шоферның тиешенчә ял итмәве ачыкланган. Мәсәлән, 12 июльдә аның эш көне иртәнге сәгать 3 тулып 20 минутта ук башлануы билгеле. Моннан тыш июньнең 17-сеннән 23-нә кадәр атнасына 84 сәгать рульдә йөргән. Бу нормадан 2 тапкыр артык. К тому же надзорное ведомство поставило под сомнение. Моннан тыш автобусның техосмотр үтүе дә шикле әйтергә кирәк. Предприятиедә хезмәтне саклау шартлары һәм юл хәрәкәте иминлеген бозуның башка очраклары да ачыкланды. Тикшерү нәтиҗәсе буенча транспорт компаниясе җитәкчелегенә күрсәтмә җибәрелде. Хәзер алар аның белән таныша. Казан юлларына инспекторлар янәдән тоннель операциясенә чыкты. Игътибар үзәгендә районара һәм чит төбәкләргә пассажир ташучы автобуслар. Иң беренче чиратта транспорт белән идарә итүченең аяклыгын һәм техниканың төзеклеген тикшерәләр. Шулай ук ИХИДИ хезмәткәрләре юл йөрү кагыйдәләрен үтиләрме, автобус йөртүчеләрнең штрафы түләнгәнме юкмы, шуны да ачыклый. Ә менә иң күп кагыйдә бозу очракларына килсәк, алгы тәрәзәнең ватык рулының төзек булмавы. Быел гына инспекторлар автобус йөртүчеләрне 8000 тапкыр административ җаваплылыкка тарта, ә менә пассажир ташучылар белән бәйле юл һәлакәтләре 25%-ка кимегән. Без дәвам итәбез. Балаларга уен, өлкәннәргә ял мәйданы кирәк, юллар төзек, урамнар якты булсын. Шәһәр ишегалларын халык нинди итеп күрергә тели? Үзебезнең ишегалды проектының эшче төркеме төзекләндерү тәҗрибәсен өйрәнүне дәвам итә. Яшәүчеләр белән очрашып теләк тәкъдимнәрен туплыйлар. Бүген нинди фикерләр яңгырады? Казан ишегалларына Гөлнә Сайфетдинова чыкты. Одна.
Вторая. Урамга эш ыныгы белән чыга Венера Гайнанова. Ремонттан соң рәхәтләнеп йөри алабыз ди. Чокыр-чакырларга асфальт түшәлгән. Гаврилов урамындагы ишек алдында физик мөмкинлеге чиклеләргә уңайлы итеп тротуарлар яңартыла, юл киңәйтелгән. Бик начар юллар булганы, хәзер бик матур, бик әйбәт. У нас сейчас самый лучший двор у нас теперь. Асфальт шикарный. В этом году отремонтировано асфальтовое покрытие по всему двору, да? Нәрсә эшләнгән һәм ниләр башкарасы бар әле моны урынга чыгып халык белән аралашып ачыклыйлар да. Теләк тәкъдимнәрне үзебезнең ишегалды проектының эшче төркеме өйрәнә. Биредә мәсәлән балалар мәйданчыгын яңартуны сорыйлар. Юлны ясадылар бит, тоже программа ниндидер булды бит, име? Балаларга ясарга менә шундый әйбәт матур площадкалар бардыр, программалар. Быел Казанда ишегалларын ремонтлауга 1 миллиард сум каралган. Бу акчалар 290 мәйданга бүленә. Бүгенгә аларның 140-ында төзекләндерү тәмамланган, 60-ында эш бара. Бондаренко урамында да ремонт беткән, яңгырдан соң су җыелып торган чокырлар юк хәзер. Одни ухабы, одни ямы, вообще все безобразно было. Машина не могла проехать, а сейчас хорошо. Ишегаллар бик матурланды. Бейбәтләнде, аты бик начары. Соңгы 5 елда Татарстанда 1704 ишегалды төзекләндерелә, моңа 5 миллиард сум акча тотылган. Ишегалларын хыялдагы кебек итү өчен бердәм Россиянең үзебезнең ишегалды проекты эшче төркеме халык белән очрашып киңәшләшә дә. Все пожелания наших жителей. Барлык теләкләр исәпкә алыначак. Көзгә без барлык ишегалларын йөреп чыгарга уйлыйбыз. Соңыннан тәкъдимнәр төзелеш министрлыгына җибәреләчәк. Алар кечкенә һәм зур мәйданнар өчен төзекләндерү стандартын булдырачак. Алар буенча киләсе 5 елда Татарстанда барлык күпфатирлы йорт ишегалларын төзекләндерү күздә тотыла. Гөлнар Сейфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанның яңа генераль планы буенча җәмәгать тыңлаулары башланды, ул 4 көн барачак. Яңа кагыйдәләр буенча кемнәр тәкъдимнәрен җибәрә ала? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Казан Федераль университетының 215 еллыгына аңа караган клиникаларның барысы да төзекләндерелеп бетәчәк. Бүген бу хакта ректор хәбәр итте. Бүген хирургия корпусында яңартылганнан соң гинекология бүлеге ачылды. Биредәге яңа технологияләрне, заманча диагностика ясау ысулларын Гөлсә Исмәгыйлова күреп кайтты. Диләр Әхмәтова гинекологиядә 9 ел эшли, 8 елы данлыклы обком хастаханасында узган. Соңрагындагы бүлекне бирдәгесе белән кушалар. Ияләнгән эш урыныннан күчеп килү рәхәт булмаган аңа. Яңа кешеләр белән эшләп китергә бит инде. Башта куркытты. Монда күчтек, ремонтладылар. Хәзер инде КФУ клиникаларына пациентлар гына түгел, табиблар да омтыла. Сегодня Россиянең алдынгы төрле клиникаларыннан белгечләр безгә резюмеларын юллый, чөнки хәзер биредә иң яхшы җиһазлар диагностика, эндоскопик ысулларының барысында кулланабыз. 2016 елдан бирле барган төзекләндерү вакытында авыруларны кабул итүдән туктамаганнар. Без беренчел максат итеп сәламәтлек саклау бинасы буларак яраклаштык. Чөнки авыр хәлдәгеләрне теге яки бу урынга күчерү мөмкинлеген тудырдык. Әмма мәдәни мирас объектлары исемлегенә кергән, тарихи кыйммәткә ия урыннарга артык кагылмаска саклап калырга тырыштык. Шул рәвешле мәдәни мирас объектында нәкъ Израильдәге кебек палаталар булдырганнар. Авыруларны гына түгел, алар янына килүчеләрне дә кайгыртканнар. Менә алар өчен диван рәхәтләнеп сөйләшеп утырырга була. Телевизор карый-карый. Әлегә ул юк. Шул исәптән палаталарда да түшәмдә эленеп торачак. Авырулар бер-берсенә кымачауламасын өчен аларның һәрберсенә колакчыннар киертергә җыеналар. Төзекләндерү бара дип хирургия корпусындагы бер генә бүлектә эшен туктатмый. 1947 елга әлеге бинаны ремонтларга 300 миллион сум, җиһазлар алуга шул кадәр үк сумма тотылган. Клиника һәм университет арасында күпер буларак ачылачак. Яңа фәнни клиник үзәктә Таиф акционерлык җәмгыятенең өлеше зур. Анда 25 койка урынга исәпләнгән бүлектән тыш хирургия, травматология, ортопедия һәм башка иң кирәкле юнәлешләр булачак. Ачылышы сентябрьгә планлаштырылган. Гөлсә Исмәгыйлова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның һәр районында паллиатив ярдәм кабинеты ачарга җыйналар. Максаты дәваланып булмый торган шир белән интегүчләргә медицина, рухи, социаль һәм психологик яктан ярдәм күрсәтү. Бүген мондай бүлекләр Чаллы, Әлмәт, Түбән Кама шәһәрләрендә, Кама тамагы һәм Балык бистәсендә эшли. Бу районында тиздән ачылачак. Иләргә барып эшли торган патронаж хезмәтен оештыру да карала. Ә менә Казанда икенче хоспис Идел буе районында быел төзелә башлаячак. Ул 60 ятакка исәпләнгән. Янәшәдә мәчет һәм чиркәүдә булачак. Начать хотя бы подготовку в этом году. Яңа хосписның проекты инде әзер, юридик мәсьәләләр җайга салынгач, төзелеш башланачак. 3-4 ел эчендә бина әзер булыр дип уйлыйбыз. Бу бик мөһим. Өлешчә булса да, ул ятаклар җитмәү проблемасын шишәчәк. Бу ярдәмне
көрсету үшін федераль бюджеттен трансфертлар бөліп берілі бүтін регионларға шошып болған паллиатив отделениелерінің хәлін яқшырту, оларның оборудованиелерін, оларға оборудование алу үшін бөліп берілі. Сіз Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдағы минутларда. Син чемпионатқа барасыңмы? Очень интересно, что будет само открытие, закрытие, масштаб. WorldSkills'қа билетларны хәзер Казан арена кассаларында да алырга мөмкин. Билетлар хакын һәм кайдан әйбәтрәк күренә икәнлеген Рәнзилә Гафиятуллина белеште. Хәвәскәрләр генә булса да, күрсәткечләре профессионаллардан ким түгел. Это доставляет удовольствие. Это прям счастье. Казанда беренче тапкыр узган триатлон буенча Европа чемпионатын Илдар Сафиуллин да карап кайтты. Әйдәгез кузгалдык. Бүген Татарстанда бердәм Россиянең күчмә кабул итү пунктлары тулы көченә эшли башлады. Шундай автобусларның берсе Лаеш районы буйлап сәяхәт итте. Дәүләт советы сайлауына кандидатлар һәм волонтерлар халык белән аралаша, ничек яшәүләре, нинди мәшәкатьләре булу белән кызыксына. Республика буенча шундай 6 автобус дүшәмбедән калап көн саен юлга чыгачак. Алар 650 трак пунктны кылачлаячак. Партия һәр сайлаучыга барып җитү, сорау юллау теге яки бу мәсьәләне күтәрү мөмкинлеге бирә. Узган сайлау кампаниясендә партия 2000 ярым тәкъдим кабул иткән. Аларның 83% үтәлгән. Победа улицы заасфальтировали. Ике урамга вакташ һәм асфальт түшәлде. Әмма шулай булуга карамастан, миллионаторлар урамындагы юлларны да яхшыртуны сорыйбыз. Тулаем алганда мине барысы да канәгатьләндерә. В течение 2-3 көннән депутатлыкка кандидатлар әлеге кешеләр белән элемтәгә чыгачак. Бу мөрәҗәгать калдырган гражданнарның сорауларын хәл итү өчен кирәк. ЛДПР партиясының Татарстандагы бүлегендә дә бүген чираттагы киңәшмә узды. Сүз сайлауга әзерлек турында бара. Кандидатлар үз вазифалары, бурычлары һәм сайлау көне участоклардагы эш тәртибе белән таныша. Шуның нигезендә үзәк офиста конкрет эш планы төзелә. Кандидатлар теркәлгән, таныклык бирүне көтәләр, газет һәм буклетлар чыгару белән мәшгульләр. Шулай ук районнарда халык белән эшләүгә аерым игътибар бирелә. Эш бара инде. Менә особенно кем инде зарегистрировался, документны алды, тикта безгә киләләр. Алар үзләре инде счет открыли, алар үзләре менә баралар хәзер аккредитованный типографияларга, үзләренә фотографиясыларына, листовкаларны ясыйлар. Татарстанда комбайнчыларга президент премиясе игълан ителде. Урып җыю эшләрендә иң яхшы күрсәткечкә ирешүчеләргә саллы сумма биреләчәк. Узган ел президент премиясен 240 комбайнчы алган булган. Хәзер һәр районда эш бара. Уртача уңыш гектарына 36 центнер. Комбайнчылар үзара ничек ярыша? Айзат Шаймарданов репортажында. Погода вот чуть-чуть, да. Михаил быел комбайнда әле 4-нче көн генә эшли, барысы да һава торышына бәйле һәм техникада түзек булырга тиеш. Резало нормально, потери меньше было. Узган ел ул иң яхшы комбайнчылар исемлегенә кереп президент премиясенә ия була. 50 000 сум күләмендә үзе Мари иленнән килеп эшли икән. Узган ел Хәйрби авылы басуларында ул 1,5 тонна ашлык суккан. Сыну телефон купил. Улыма телефон алдым, йортны төзекләндердем. Бу миңа зур этәргеч. Премиядан соң тагында эшләү теләге арта. Иртәнге 5-тән төнге 10-га кадәр эшләдек. Күз тидеме без төшерә башлагач, Михаилның комбайны туктап калды. Техниканың барабаны эшләми башлады. Шуңа да озаклап шуны ремонтларга туры килде. Работает ответственно, конечно, хлеб убирать. Бу Зәй районының гына түгел, Татарстанның данлыклы комбайнчысы 12-нче сезон эшли. 2 ел элек республикада беренче урынны яулап, президент кулыннан Chevrolet Niva машинасын ала. Ул вакытта ул 52 000 центнер ашлык суктырган була. Будем стараться. Быел да тырышачакбыз. Мондай уңыш булганда техника гына шәп торсын иде. Бу эшне катлаулы димәс идем. Ул җаваплы вазифа. Бер төкендә әрәм итәргә ярамый. 2 ел рәттән инде менә хәзер 100 меңлек премиялар учреждә район тарафыннан да бирелә, республика тарафыннан да бирелә. Аларның барысын да алып бара. Шаны әйтәсем килә, бу елда ул үзенең беренчелеген югалтмас дип әйтә. Татарстанда быел да комбайнчыларга президент премияларын игълан иттеләр. Аның төгәл суммасын 1 августта игълан итәчәкләр. Районы должны объективно вести учет. Районнар комбайннарның эшләвен объектив рәвештә бәяләргә тиеш һәм вакытында министрлыкка хәбәр итү кирәк. Комбайнчылар ул спортчылар кебек, әлегә басу кырлары алар өчен спорт мәйданы сыман. Биредә бер генә шарт: кем күбрәк һәм нәтиҗәлерәк эшли, шуның кадәр акчасын да күбрәк ала. Президент премиясе башка комбайнчыларны да кызыксындыра. Нәрсә бирә? Ну, ничектер, ни бирә инде? Эшләүдә, тагын теге алдагы үмитләргә инде үсеш. Улай үмитләнеп яшәргә ич.
Меры пошли в Лаишском муниципальном районе. Хәзерге вакытта Лаиш районында уңыш уртача гектарына 28 центнер чыга. 800 гектарны инде суктылар. Біз атына сайын иң яхшы комбайнчы, машина йөртүче һәм механизаторны билгелибез. Район хисабынан 3000 сум премия да бирәбез. Уракка Татарстанда узган атнада чыктылар. Уртача уңыш 36 центнер. Комбайнчылар көрәш алып барырга әзер. Һава тырышы гына аяк чалмасын иде дип телиләр. Зәй һәм Лаиш районнарыннан Назир Шаймарданов, Илшат Аюпов, Рамил Закиев һәм Илшат Мөхәммәдов. Яңа гасыр каналы. Казанда эшче һөнәрләр чемпионатына кадәр счетнадан аз гына артык вакыт калып бара. Аны теләгән һәркем тамаша кыла алачак. Моның өчен сайтта теркәлү узарга гына кирәк. Ә менә чараның ачылу һәм ябылу тантаналарына эләгү түләүле. Билетлар 300-дән алып 1000 сумга кадәр. Аларны интернет ашада кассалардан да алырга була. Рәмзилә Гафиятуллина тулырак. Олеся Будко WorldSkills белән 2017 елдан бирле таныш. Ул елның кунак буларак Абу-Дабига барса, былтыр Будапештта катнаша. Иптәш кызы Эвелина белән аннан 2нче урын алып кайталар. Быел исә дусты өчен җан атачак. Надо поболеть за свою напарницу. Иптәшем өчен көч бирергә һичшиксез барачакмын. Аннары үзем өчен дә кызык, ачылыш, ябылыш тантаналары гадәттә бик матур уза бит. Ярышлар узачак мәйданчыкларга керү ирекле, моның өчен теркәлү узарга гына кирәк. WorldSkills Казан 2019.com сайтына керәбез, билет алу дигән бүлекне ачабыз һәм күңелгә хуш килгән урыннарны сайлыйбыз. Ахырдан теркәлеп анкета тутырырга гына кала. Иң мөһиме аны кагазьгә бастырырга унутмагыз дип кисәтә оештыручылар. Посмотрим чемпионат. Чемпионатны карап, үзебезгә нинди юнәлештә үсергә кирәклеген аңлыйсы, башкаларның тәҗрибәсен өйрәнәсе килә. Әлбәттә, иң мөһиме яхшы итеп чыгыш ясау. Сынатмабыз дип ышанам. Чараның ачылыш тантанасы монда, Казан Арена стадионында узачак. Бүтән серләрне ачып бетермәсәләр дә, оештыручылар онытылмас шоу вәгъдә итә. Ёлка, Александр Панайотов һәм башка йолдызлы чыгышлар, искиткеч декорациялар. Буларны үз күзләрем белән күрер өчен һичшиксез тантанага килү шарт. Кассалар инде эшли башлаган. Исәнмесез? Исәнмесез. Билетлар бармы? WorldSkills'ка күпме бәяләре? Цены зависят от секторов, начинаются от 300 и заканчиваются 1000 рублей. Билетлар урыннарының кайсы секторда булуына карап, сәхнә каршындагылары 1000 сумнан булса, читтәрәк 300 сумга да табарга мөмкин. Кассалар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Сорауларыгыз калса, кул үзәккә шалтыратып белешергә була. Номеры экраннарда. Рәмзилә Гафиятуллина, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Агымга каршы йөзәләр, җилгә каршы йөгерәләр. Казанда 2 көн дәвамында триатлон буенча Европа чемпионаты үтте. Башта профессионаллар ярышса, аннары стартка әлеге төр белән мавыгучылар басты. Катнашучылар саны 300-дән артып китә. Бу төрдә чыгыш ясаучыларны ни өчен тимергә тиңлиләр? Илдар Сафиуллин белеште. Әлеге ярышта катнашучыларны фантастик кинодагы каһарманнарга тиңләп була, бигрәк тә мавыгучыларны. Алар барсы да ниндидер һөнәрдә хезмәт куеп, буш вакытта триатлон белән шөгыльләнәләр. Мавыгучылар арасында триатлон ярышында катнашучыларга йөзү, йөгерү һәм велосипед кына түгел, бик көчле җилгә каршы да барырга туры килә. Хәтта менә Казан су елгасы яры буенда басып торганда гына да җилнең бик көчле булуы сизелә. Хәер, әлеге куатлаулы спорт төре белән шөгыльләнүчеләр җилгә һәм агымга каршы барырга ияләшкән инде. Санкт-Петербург кызы Юлия югары уку йортында мөгаллимә эштән калган вакыт триатлонга багышлана ди. Гаилә, туганнары бөтен игътибарын спортка гына дип канәгатьсезлек тә белдерә. Родственники, да, поддерживают. Мондагы катнашучыларны юкка гына тимер кеше дип атамыйлар. Шул кадәр каршылыкны үтү өчен физик көч тә, сабырлык та, түземлек тә кирәк. Кыска дистанция, әлбәттә, монда иң беренче чиратта тизлек һәм организм югары пульсларда эшли. Владимир Шитов монда иң өлкән катнашучы. Аңа 80 яшь. Балалар, якыннар тукта инде ярышудан 7 син карт дип үгетлиләр ди. Ләкин кая ул туктау? Аны туктату өчен башта әле куып җитәргә кирәк. Гомер буе тимер юл төзелешендә эшләгән. Үзе әлдә тимер кебек, күзләр тимәсен. 1995 елда Франциядә улым белән бергә 3 тапкыр кабатлана торган триатлонда катнашкан идем. Казанда ярыш була дип ишеткәч, читтә кала алмадым. Казанның үзәк урамнары велосипедчылар һәм йөгерүчеләр белән тулды. Кыскасы, триатлон чын спорт бәйрәме. Әле генә йөзеп чыктым, хис кичерешләр бик яхшы. Бу искиткеч спорт чарасы. Мин бик нык сокланам. Әлеге спорт төренә шул кадәр зур игътибар бирәләр. Казанда һәм гомумән Россиядә спортны яратканнары әллә каян күренеп тора. Бу ел триатлон ярышы Калининград, Мәскәү һәм Сочида узачак. Казан инде бүгеннән үк дөнья күләм спорт чарасын кабул итәргә әзер. Илдар Сафиуллин, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы.
Әлеге сағатка шундай мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Триатлон буенча Европа чемпионаты чыннан да бөтен Казанны шаугыр китерде. Башка төрләрдә нинди яңалыклар бар? Рубин футбол командасы безнең бүген Казанда уйнаячак. Моннан тыш волейболчы кызларыбыз Европа дәрәҗәсендә уңышларга иреште. Башка җиңүләр дә бар. Булар хакында кыскан рекламадан соң бездән аерылмагыз. Хотите жить в живописном районе в пригороде Казани? Летнее предложение от жилого комплекса «Акварели». Двушка от 2,5 миллионов. Однушка от 1 900 000. Звоните 248 72 00. В Канавто на Минской возобновлена госпрограмма «Первый и семейный автомобиль». Успейте обменять свой автомобиль с пробегом на новую «Лада» с выгодой до 161 490 рублей. Канавто. Минская 1. 512 12 12. В Казанском цирке с 26 июля в грандиозном гигант-шоу «Индийские слоны». Жаркие дни в автосалонах «Лада Кан Авто». Успейте принять участие в розыгрыше одного из 7 автомобилей «Лада X-Ray Cross» с автоматической коробкой передач. Подробности по телефону 230 30 30. А какая у вас ставка на потребительские кредиты? 11,9%. Наверное, от 11,9%. Нет, 11,9%. А если я не клиент Акбарсбанка? 11,9%. Не больше, не меньше. Нормально. 11,9%. Ни больше, ни меньше. Акбарсбанк. Россия волейболчылары Бакуда узган яшүсмерләр арасындагы Олимпия фестивалендә җиңү яулады. 18 яшьләр арасында безнең җыелма команда финалда Румыниядән килгән волейболчыларны җиңде. Нәтиҗә 2-1. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Россия җыелма командасының нигезен Казан Олимпия резерв училищесы спортчылары тәшкил итә. Татарстан егете акыл көрәшендә уңышка иреште. Татарстан шахматчысы халыкара турнирда җиңүче булып танылды. Илья Шишкин гол төре буенча Европа чемпионы исеменә лаек. Бельгиядә узган ярышта иң көчле спортчылар җыелган иде. Алар Олимпия системасы төре буенча җиңүчеләрне ачыклый. Европаның 16 иленнән 32 шахматчы килгән. Алар монда чыгыш ясаганчы сайлап алу этапларында узган. Илья Шишкин Казанның Рәшит Нәҗметдинов исемендәге Олимпия резерв спорт мәктәбендә шөгыльләнә. Россиянең ат казанган спорт стасы. Европа дәрәҗәсендәге мондый турнирда ул 6-нчы мәртәбә уңышка иреште. Рубин футболчылары яңа сезонда үз җанатарлары алдында уйный. Бүген Үзәк стадионда Казанлыларның көндәше Әхмәт командасы булачак. Рубин очрашуга кадәр ачык күнегүләр үткәрде. Искәртеп узабыз, Россия премьер-лигасындагы 2 турдан соң Рубин исәбендә 4 очко. Роман Шаронов җитәкчелегендәге футболчылар кунакта Локомотив белән уртак нәтиҗәгә уйнады. Динамо белән очрашуда ахыргы секундларда җиңү яуларга ирештеләр. Республикабыз атучылары чемпионатны уңышлы төгәлләде. Казан читендә стендка буенча Россия чемпионаты ахырына якынлашты. Татарстан җыелма командасында гомуми нәтиҗәләр буенча җиңүче булып танылды. Республика атучылары исәбендә 22 медаль, шуларның 5се алтын. Бик күп спортчылар өчен бу мөмкинлекләрне сынау, тәҗрибә туплау, осталыкны арттыру мәйданында иде. Шул вакытта әлеге ярышлар Европа чемпионаты һәм беренчелеккә сайлап алу чарасы да булды. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Салкын атмосфера фронты йогынтысында Татарстанда суытты. Һава торышы турында бераз соңрак. Әлегә сезнең өчен файдалы мәгълүмат. Данил Мастерда яңа акция июль айында шкаф купега заказ биргән чиракта комод бүләккә. Белешмәләр өчен телефон 267 166. Казан Восстание урам 23-нче йорт. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көн якынчыгыш бөгелмә баулы азнакайда болытлы, ян-төшемнәр булмый. Температура 15 градус. Төн якынчыгыш түбән Кам яршаллы Алабугада яңгыр яучак, 14 градус җылы. Төньякта Актаныш, Әгерҗе-Менделеевскида шулай ук яңгырлы, җылылык 16 градус. Төньяк-көнбатыш Орышчак, Укмара, Балтачта яңгыр булу ихтимал. 13 градуска кадәр җылы булачак. Булгар Бош Чүпрәледә урны белән генә яңгырлы, температура 16 градус. Үзәктә Чиста, Нурлатау Субайда бераз яңгыр булу ихтимал. 15 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә дә салкынча һәм яңгырлы. Башкалабыз Казанда бераз яңгыр булу ихтимал. 14 градустан 16 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 744 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымлылыгы нормада. Җирнең магнит корытыныч. Әлегә менә шулар.
Сізні хава тырышы белән Альбина Хабибуллина таныштырды. Өзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, сау булыгыз.